ойнап көрсәтерләр. Әйдәгез. Алкышлыйк әле безнең музыкантларны. Zor rahmet. Әйдәгез, мин сезне егетләр белән таныштырыйм. Зор рәхмәт. Беренчесе, иң якын дусларымның берсе, талантлы гитарист, Шубина видеопортал алып баручы кешебез Рашид абый Фәйзрахманов, сезнең алкышлар.
Һәм бүген бездә яңалык бас-гитарада уйнаучы урыс егете Александр Степанов. Кызым алкышлар. Якын дусларымның берсе шулай ук бик миңа ярдәм иткән кешем, булышкан кешем Гамил Махмутов. Һәм инде Миханов белән без һәр концертта бергә, һаман да бергә. Безнең Түбән Новгородның Мәскәү шәһәренең иң оста баянчыларыбызның берсе Суксу егете Минхан Хусаинов.